Devam etəbiz. Ekranlar olduna eski kulatka bistesinde gümür geçirişi matur kız bala. Halikova Regina Rafael kızın çakırıp alabız. Bugün eligi matur kuyaş şıkka 10 yaştıla. Şuşa körkem yubileyli doğan günü bilen ihlastan onu ebisi Rumiye Yunusovna, abısı Reşit Alimjanoviç, apası Rozaliye, abısı Ramil, İlnaz hem Azaliye kıtlılar. Şulay bu tileklerge apası Gülsine gailesi bilen bik tilep kuşulalar. Kütüp alıngan 3. bala bulup, gailede matur kuyaşыбыз doğan idi. Üz kızыбыз Azaliye bilen oraları bara 40 gün bulganға, olar bir tigiz üsüp jittiler. Gil gımırı boyu birge buldular. Ebisinin en yaratgan, en kadirli kızınıkları ikisi de. Kişkinegine, matur, hem şuluk vakitta en zor bəxitimiz, balakayımız. Anağım, singilimiz, Reginişkabız. Senin 10 yaşında biz mucizalarının gün sayın buluğun dileybiz. Senin balakayımız her kazanışlarına seyinip yaşayık. Bir kayşan da avırama. Hem şulay bizge matur yaşar için küş hem dert istep turbalabız. Сиңа әле 10 гына яш. Киләчәк тормышыңның бу кичкенә өлеше, әмма бу вакыт эчендә күп нәрсә үзгәрде. Беренче адымнар, сүзләр, мәктәп бусагасы. Бу гади әйберләрдә күпме бәхет күрдек. Безнең кичкенә мугҗизабыз Регинишкабыз. Без тормышыбызны синнән башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Яраткан сиңелебез һәм аныгыбыз. Сине чын күңелдән шатлыклы бәйрәмең белән, юбилеең белән котлыйбыз. Син җир йөзендә безнең иң кадерле кешебез. Тормыш сынауларын гырур үтеп, бүген безгә зур терәк, яхшы киңәшчебез бул. Гел шундый ачык күңелле, сөйкемле һәм дәртле бул. Яхшы кешеләр генә очрасын синең юлыңда. Мәктәпләрне тәмамлап, зур укулар йортына керергә насыйп итсен үзеңә. Сине фәрештәләр үзләре сакласын һәм бер кайчан да авыруга юлыктырмасыннар иде. Әтиәниеңә сабырлык һәм зирәклек, өйебезгә иминлек телибез. Рәхмәт балам, әбиеңә гел шалтыратып хәлләремне белешкәнең өчен, вакыт табып гел килгәнең өчен. Бу матур сыйфатың алда да югалмасын. Әбиеңә күрсәткән изгелегең меңләтә саваплар, изгелекләр белән әйләнеп кайтсын. Без сине бик яратабыз, балакайыбыз. Региночкабызга 10 яшь тулды бүген иртәдән. Алдык иң матур бүләкләр, кибетләрдә киштәдән. Әле укый ул мәктәптә. Бик матур бии, җырлый, киләчәккә күп ниятләр балакайыбыз баглый. Сыкланабыз балабызга, күзләр генә тимәсен. Бер кайчан синең яныңа хәвеф-хәтәр килмәсен. Үсеп җит шатлыгыбызга, без сине нык сөябез. Ышан, әгәр кирәк булса җаныбызны бирәбез. Озын булсын гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Кыяш кебек тормышыңа ак бәхетләр килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Рәхмәт сиңа, балакаем, матур үскәнең өчен, безнең тормышка ям истәп җылы дәшкәнең өчен. Котлы булсын юбилеең, дәү үз, бездән шул теләк, алдагы матур җырыбыз булсын сиңа зур бүләк. Региночка, әбиең һәм барлык туганнарың юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм алар сайлаган җырны сиңа юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңла әйдә. Balalarda turmuşubuzning yemi, qizlarim deb ullarim deb yashayik.